башланып кетті. Біздің илде жері көпфатерлы йорт программада инде 1260 квартиранда эшләсә, біздің бүленеш бойынша 4 подряд uyushmasi эшләй бүгенге көндә Актанышта. Эш нәтиҗәләренә килгәндә инде бүгенге көндә безнең эшләр фасадный газопровод безнең 95% эшләнде. Безнең эчке газопровод тоже 90%-тан артыграк. Безнең 1-2 өйдә генә алып бара эшләре бетмәгән. Бу Ленин 38 йортны безнең менә башлап җибәрергә торабыз. Проектында аның бары авырлыклар инде. Проектында төзәтмәләр кертәбез дә эшләп җибәрәбез. И Ленин 61-дә булай кыйммәтләр бар безнең эшләргә йортның кышы буенча ул эшләрне без башлап җибәрәбез. Бу йортта без шулай котеллар урнаштырабыз и җылылык системаларын эшләйбез. Булар безнең где-то 50%-ка якынлашып бара процентлар буенча. Безнең 11 котельный куела инде. 11 точкада 11 котельныйның безнең фундаментлары 100% эшләнеп бетте. Безнең 5 котельный урнаштырылды. Тагы кайтып җитәләр күбесе котельныйларның. Без буларны инде 1 августка хәтле урнаштырып бетербез дибез. Безнең тагы 5 километрга якын уран газопроводы бар. 4 шкаф урнаштырасы бар. Шкафлар безнең юлда кайтып җитәр дибез 1 августка хәтле урнаштырырга. Уран газопроводларын без где-то тоже 60-70% эшләп киләбез инде. Безнең бөтен участокларда да эш бара. Эшне вакытында эшләп төгәлләрбез дибез графикта инде. И иң авыр инде безнең менә хәзер бу халык белән эшләп бетерәсе бар инде. Безнең бу договорлар калды инде, отказниклар калды. Безнең документация алда тора инде. Вакыт кысыла. Хәзер менә җәй уртасына җиттек. Безгә хәтле бөтен эшләрне эшләп, безгә бу котельныйларны, үйләрне җибәрергә кирәк дип бурыч куела. Шул бурычны үтәп чыгарга дип торабыз.